Эфирден алықлар вақты, студияда Алсын Риева исәмсіз. Әлмәт муниципаль районы 5-ші шақырылыш депутатлар советінің 1-ші сессиясы хәл иткіш утырышы узды. Күн тәртибендәге төп мәсьәлә район башлыгын сайлау. Утырышта катнашкан Татарстан яшьләр эшләре министры Озат Кадыров Әлмәт муниципаль районы башлыгы вазифасына Гүзәл Хәбетдинова кандидатурасын хуплады. Сайлау яшерен тавыш бирү юлы белән үтте. Нәтижеде Гүзәл Хәбетдинова бер тавыштан Әлмәт районы башлыгы итеп сайланды. Ул Татарстан тарихында 2-нче хатын-кыз район башлыгы. Башлык урынбасары итеп даими нигездә Роза Әфләтунова, даими булмаган нигездә Андрей Зимин билгеләнде. Бәйгегә кадәр район башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын Айдар Каюмов башкарачак. Татнефть компаниясы индустриаль маршрут исеме астында экскурсияләр циклын дәвам итә. Әлеге проект компанияның бай мирасын саклап калуга, яшьләргә белем бирүгә һәм буыннар дәвамчанлыгын үстерүгә юнәлдерелгән. Безнең төшерү төркеме мәктәп укучылары белән бергә Азнакай районының Актүбә бистәсендә һәм Мәлбагыш авылында булып, көн күрештә һәм җитештерүдә актив кулланыла торган биотехнологияләр турында белде. За счет использования бактерий образуется метан, который дальше идет уже на установку, которая преобразует метан в электроэнергию. Органик калдыкларны энергиягә әйләндерергә мөмкинлек бирә торган уникаль биогаз җайланмасы, агач бәям массасы, тиз пиролизлы торган модуль җайланма, Актүбәдәге көнкүреш калдыкларын аерым җыю мәйданчыгы һәм бистәдәге энергияне нәтиҗәле куллануның башка алымнары. Әлмәтнең Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицей укучылары энергия генерацияләү өчен калдыклар һәм альтернатив чыганакларның ничек кулланылуын үз күзләре белән күрә алды. И очень приятно быть Балалар өчен биотехнологияләр дөньясына, яңа фәннәр дөньясына юл күрсәтүче булу бик күңелле. Алар хәзер бәлки үз һөнәрен, киләчәген сайлау юлындадыр. когда выбирают себе профессию, выбирают свой дальнейший путь. Индустриаль маршрут буенча экскурсияны оештыручыларның төп максаты балаларда фәнгә кызыксыну уяту. Аларга яңа белем бирү һәм Татнефтьнең заманча хезмәткәрләренең нәрсә белән шөгыльләнүен күрсәтү. Бәлки бу егет-кызлар кайчан да булса компания сафларын тулыландырыр. Безнең котельный бөтен Актүбә бистәсен жылыта. Кайнаш суда бирә отопление. Актүбә бистәсендә безнең 88 йортлар и 12 детский сад, мәктәптер, больницалар, соцобъектлар. Актүбә бистәсен бөтенләй жылытыр өчен среднем бер котелга китә 2 тонна сәгатен. Рөстәм Мөхәддинов сүзләренчә, каты ягулыклы котельныйда кунакларга һәр чак шат. Күргәннәр балаларда кызыксыну уятса, бигрәк тә күңелле ди. Меня впечатлило то, что Мине гадәти агач калдыкларыннан ягулык ясавы гаҗәпләндерде. дерево может создаваться топливо. Балалар заманча экологик автозаправка станциясенә дә керделәр. Мәлбагыш мәктәбе биолабораториясе базасында үсемлекләрнең ничек микроклонлаштыруын күрделәр. 3D принтерда басылган миллә иҗтимагый мәдәни үзәгендә булдылар. Миңа ошады менә бу мәдәният үзәге. Анда мотор ул 3D печать белән эшләнгән. Сәяхәт барышында укучылар белән укытучылар да үзләренә шактый кызыклы яңалыклар ача алды. Шунлыкта ялгышмасам, бу 5-нче маршрут бугай инде безнең. Бик кызыклы, моңарчы Түбән Кама, Шугуровода да булдык. Һәм балаларга чыннан да кызык, үзләренең әти-әниләре дә шушы нефть өлкәсенә, химия өлкәсенә якын өлкәләрдә эшлиләр. Һәм шуңа күрә балалар әти-әниләре сөйләвеннән моның белән бераз таныш, һәм монда үзләре күргәч кызыксынулары тагын да арта. Минемчә, киләчәк һөнәрне сайлау өчен дә бу шундый беренче адым. Таны бел очрашулары дәвам итәчәк ди экскурсияны оештыручылар. Алда Татнефтьнең мәгариф экосистемасы проектына кергән уку йортлары укучыларын тагын 5 мавыктыргыч ял көне көтә. Рәдиф Яныкманов, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмәді балалар паркын төзекләндерү концепциясы турында фикер алыштылар. 2026 елда федераль проект буенча Ленин урамындагы парк яңартылачак. Яшьләр сарайында оештырылган чарада шәһәр халкы үз фикерләрен әйтә алды. Тулырак алдагы материалда. Монда һәркем үз фикере белән уртаклаша. Балалар паркын төзекләндерү планы буенча фикер алышуда теләк белдергән һәркем катнаша ала. Бөгелмәлеләр төркемнәргә бүленеп үз идеяларын тәкъдим итте. Казан архитекторлары исә халык тәкъдимнәре нигезендә төзекләндерү концепциясын төзегән. Без план белән эшләдек. Кешеләрнең фикерен барысын да ишеттек. Бөгелмәлеләр үзләренә нәрсә ошаганын, нәрсә ошамаганын әйтте. Фикерләрен белдерде. Башлангыч концепция безнең кулда инде.
һәр төркем паркны яңартуның үз варианты идеясы турында сөйләде һәм конкрет үзгәртмәләргә тукталды. Кемгәдер совет чоры стиле ошый, кемдер паркта кафе өчен урында булуын тели. Балалар паркы проекты уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты кысаларында тавыш бирүдә җиңүче. Бу шәһәр территориясе өчен волонтерлар да үз тавышын биргән. Мы уже не первый год. Без инде берничә ел рәттән тавыш җыюда ярдәм итәбез. Минем командада укучыларның әти-әниләре. Быел уртак тырышлык белән шактый күп тавыш җыйдык. Тавыш бирү дәүләт хезмәте сайтында барды. Анда берничә вариант бар иде. Бөгелмәлеләрнең күбесе балалар паркы өчен тавыш бирде. Проект командасы барлык тәкъдимнәрне дә алга таба эш итү өчен үзләренә эшкә алды. Айсылу Миңнебаева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жир кишәрлекләрен законсыз рәвештә сатып, аларны теркәтеп, шулай ук жир кишәрлеге мәйданын арттыруда ярдәм итүчене Әлмәт гражданинын алдауда гаеплиләр. Суд процессында катнашчылар да бар. Шәһәр судында Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159-нчы маддәсе буенча эш каралды. На сегодняшнем судебном заседании доставлены судьи явились защитники адвокаты, государственные обвинители, представители потерпевших не явились свидетели извещения. Тикшерүчеләр әйтүенчә, гаепләнүче Алсу микрорайонында урнашкан участокларны законсыз рәсмиләштергән һәм саткан. Бу участоклар шартлы рәвештә ялган затларга теркәлгән булган. Соңрак шартлы хуҗалар рәсми рәвештә операцияләргә катнашканнарын һәм милеккә бернинди бәйләнеше булмаганнарын расадылар. Сатудан алынган акча тикшерү нәтиҗәсе буенча үзара бүленгән. Моннан тыш, хатын-кыз үзенең танышы өчен Түбән Мактама бистәсендә жир участогы мәйданын арттыруда да ярдәм итә. Судта гаепләнүчеләр өчен кабинада жир участоклары белән алдашуда гаепләнүче егет. В период времени с 1 января 2011 года по 23 ноября 2018 года было установлено должностные лица Исполнительного комитета Альметьевского муниципального района Республики Татарстан действующего приведенного предварительного договора с неустановленными лицами, используя свое служебное положение в злоупотреблением положением, бескорыстной и наличной заинтересованности, действуя вопреки интересам руководимого ими предприятия, собственноручно изготовили эффективный государственный акт на право собственности земельного участка с кадастровым номером 16. Судта бу хәлгә ачыклык кертелде. Әлеге участоклар гаепләнүче хатын-кызның хезмәт позициясын кулланып, алдау юлы белән рәсмиләштерелгән. Соңрак алар сатыла. Аларның берсендә кибет, икенчесендә офис бинасы төзелгән. Ул хәзерге вакытта арендага бирелә. Шулай итеп, суд карары буенча гаепләнүче участокларны шартлы кешеләрне жир участокларын рәсмиләштерү өчен кулланган. Бу суд утырышына шаһитларның бер өлеше генә чакырылган. Калганнары агымдагы елның 2 октябрендә тикшереләчәк. Представитель потерпевших согласны? Да, согласны. Алсу Ахмаджанова, Лия Братова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 сентябрьдән жир кишәрлекләрен файдаланмауның яңа критерийлары гамәлгә керде. Нормалар торак пунктлар шикләрендәге җирләргә, шулай ук бакча һәм яшелчә кишәрлекләренә кагыла. Росреестрның Әлмәт бүлегендә максат буенча файдаланылуын бәяләргә мөмкинлек бирә торган критерийлар турында тулырак сөйләделәр. Документ агымдагы елның 1 мартыннан гамәлдә булган кишәрлекләрне үзләштерү өчен билгеләнгән 3 еллык срок турындагы норманы тулыландыра. Хәзер җирне файдаланылмый торган дип танырга мөмкин булган конкрет критерийлар кулланылачак. Бу тәртип булмау, чүпләннәре үсү, бинаның җимерелүе һәм төзелешнең булмавы. Шуңа күрә җир кишәрлеген алганнан соң аны үзләштерү буенча чаралар үткәрү мөһим. Таким мероприятиям у нас относятся Үзләштерү буенча чараларга җир кишәрлеген чүп-чардан, чүп үләннәреннән, агачлардан, куаклардан азат итү, җирләрне рекультивацияләү буенча эшләр башкару, киптерү яки дымландыру буенча эшләр башкару һәм башка чаралар керә. если это требуется для использования земельного участка в соответствии с разрешенным использованием и ряд других мероприятий. Файдаланмау билгеләре исемлегенә таянып, хокук ияләре үз җир кишәрлекләрендә нәрсәләр эшләргә ярамаганын беләчәкләр һәм законнарны үтәү өчен кирәкле чараларны үз вакытында күрә алачаклар. Мисал өчен җир кишәрлегендә чүп үләннәре булмаска тиеш. Әгәр инспектор тикшергәннән соң 1 ел узгач 1 метрдан биеклеге арткан чүп үләннәре калса һәм шулай ук төзекләндерү һәм яшелләндерү элементы булмаган агачлар һәм куаклар үсә икән, бу җир кишәрлеген тиешенчә файдаланылмавы турында күрсәтә һәм җир законнарын бозу турында сөйли.
Росреестрда критерийларны билгеләүнең максаты хуҗаларны җәзалау яки алардан җир тартып алу түгел, аларны үз кишәрлекләрен нәтиҗәле файдалануга кайтару дип ассызыклыйлар. Для земельных участков, предназначенных для строительства, признак неиспользования станет отсутствие на этом. Төзелеш өчен билгеләнгән җир кишәрлекләренә хокук рәсмиләштерелгәннән соң 5 ел эчендә төзелгән һәм рәсмиләштерелгән бинаның булмавы файдаланылмау билгесе булачак. Индивидуаль торак төзелеше өчен билгеләнгән җир кишәрлекләре өчен файдаланылмауның билгесе дә шундый ук. Шул ук вакытта шәхси торак йорт төзү һәм аңа хокукны теркәү срогы 7 елга кадәр озынайтылды. Сроки для строительства и оформления прав на индивидуальный жилой дом продлен до 7 лет. Әгәр җир кишәрлегендә бина яисә корылма төзелгән булса, аларны тиешле хәлдә тотарга, түбә, стена җимерелүенә, тәрәзә яисә тәрәзә пыялалары төшүенә юл куймаска кирәк. Моннан тыш, мәйданның 50%-тан артыграгы чүпләнү яки калдыклар белән пычрану файдаланмауның гомуми билгесе булып тора. Осун Ривер, Фаил Сафин, Яңалыклар вакыты, Лучалмәт телекомпаниясе. Ознакайда яшәп гомер итүче тыл һәм хезмәт ветераны Зөмәрия Ибатуллина үзенең 95 яшьлек олуг юбилее уңаеннан котлаулар кабул итте. Зөмәрия Салих кызы 1930 елның 19 сентябрендә Кукмара районы Шәмәрдән авылында 6 балалы гаиләдә 3нче бала булып туа. 7 сыйныф белем ала, хезмәт эшчәнлеген Туган колхозында башлый. Балачактан авыр сугыш елларында өлкәннәргә булышып, төрле эш белән шөгыльләнергә, колхозда терлек карарга, басуда эшләргә туры килә. Тормышның күп сынауларын үтә ул. Бик иртә әнисен югалта, колхозда да эшли, урманын да кисә, төзелеш эшчесе булып та хезмәт куя. 1956 елдан Дерият Захит улы белән гаилә корып, Ознакайда яши башлыйлар алар. Никахта 2 бала туа, 1 ул һәм 1 кыз. Шәмәрдән авылында тудык, Кукмара районында туабыз. Балачакларыгыз ничек үтте? Балачакларыбыз эш белән үтте ул вакытта. Эштә эши бит инде. Ул вакытларда. Эшләдек. Колхозга чыктык. Колхозда эшләдек. Тыныч, түземне. Нык түземне булды вообще. Тогында исәп булсын, тогында сәламәт, тоза сау сәламәт булсын тогында. Аллага шөкер, бик әйбәт тордык. Юбилярны бәйрәм белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев та котлады. Россия президенты исеменнән рәхмәт хаты һәм район башлыгы исеменнән бүләкләр тапшырды. Эшләгән эшләрегез өчен, кылган гамәлләрегез өчен, үстергән балаларыгыз өчен, барысы өчен дә улы рәхмәт әйтеп, туган көнегез белән котларга килдек. Бүген Зөмәрия апа Ибатуллина 3 оныкның, 5 оныкчыкның яраткан әбисе булып, кызы тәрбиясендә яши бирә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Луч телекомпаниясының музыкаль көз телевизион бәйге нәтиҗәләре билгеле булды. Финалда 8 пар очрашты. Әлмәт районының төрле почмакларыннан килгән кунакларның чыгышлары ВКонтакте шелтәрендә тамашачылар карап тавыш бирә алды. Мәртәбәле жюри да бәяләде. Буларның барысында телекомпания остаханәсендә шөгыльләнүче булачак журналистлар күзәтте. Һәм менә бүген алар үзләренең тәүге материаллары белән яңа буын авазы рубрикасын башлап җибәрәләр. Сүз аларга. Бүген без алтын көзне үз талантлары белән бизәүче катнашучыларыбызны билгеләп бетәргә дип җыелдык. Музыкаль көз өлкәнне көненә багышланган проект. Без бу көнне әби-бабаларыбызны хөрмәтлибез. Сәхнәдә дә безнең кебек аныклары бар, талантлар, аларның клиплары да бар. Бары тик тере тавыш. Проектта катнашучылар сәхнәдә түгел, студияда җырлый. Безнең сыман камерага эшли. Әйдәгез якыннан танышабыз. Бу Фәнзия апа. Фәнзия апа, сез нигә сеңлегез белән бу җырны саладыгыз? Чөнки без булай да апа сеңел, ул минем сеңлем. Шулай ук без бу битендә яшьтән үк без бер шишмә суы эчеп, бергә тәгәрәшеп, бергә уйнап үскән балалар.
Фәнзия апа, сезне тәмле пешерә диләләр. Нинди милли ризыклар сез пешергә яратасыз? Ул милли ризыклар инде бик күп. Шулай да мин гүбәдиягә ныграк басым ясыйм. Гүбәдияне 2 көнгә бер пешермәсәм, минем күңелем булмый. Мин һәр вакыт гүбәдия пешерәм. Аның кортын да үзем ясыйм. Шулай ук бәлешләр, кыстыбыйлар, пешмаклар тоже пешерәм инде. Луч проектта катнаштыгыз, ошадымы сезгә? Без шушы Алтын көз проектында катнашуыбыз белән горурланабыз. Безгә бик ошады. Луч телекомпаниясына да бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Аннан соң безнең җырыбызны ошатып, безгә җан атучыларга бик зур рәхмәтләребезне белдереп каласыбыз килә. Шундай бәйләр, шундай проектлар, шундай конкурслар үткәргән өчен аларга рәхмәт яусым. Сез кем өчен җан атасыз бүген? Миңа бүген шундай бик авыр йөк бирелде дисәм дә була. Чөнки безнең нәдер авылыннан 2 кеше чыгыш ясады, 2 дуэт инде. Мен әлбәттә алар өчен борчылдым. Безнең авылдан Лилия апа Минибаева һәм Фәнзия апа Давлетшина чыгыш ясады. Беренче дуэт, икенче дуэт Ильгиз абый Хайдаров һәм Зилә апа Саримова. До новых встреч на телеканале Луч. Өлкәннәр көнне багышланган проект инде 3-нчесе. Бигене кем уйлап тапты? Аның максаты нинди? Безнең әлеге проект инде ел сайын үткәрелә, ул традициягә әйләнде. Без инде үзебезнең өлкәннәребезне хөрмәтләп, аларның талантларын барысына да танытыр өчен шундый бәйгеләр үткәрәбез. Чөнки яшикләү юк. Нинди генә яшьтә булсаң да, җыр инде ул безнең белән. Проектның җиңүчеләре ничек сайлап алынды? Жюри әгъзалары арасында безнең татар мәдәнияте йолдызлары, алар инде катгый критерийлар буенча безнең конкурсантларыбызны бәяләделәр. Интонация чисталыгы әлбәттә вокал ягыннан һәм инде дуэт, булгач дуэт булсын диләр. Дуэтта ничек бер-берсе белән эшләүе дә бәяләнде. Җиңүчеләрнең исемнәре әлеге сер булып кала. Сез аларны 1 октябрьдә бәйрәм чыгарылышында белерсез. Сезнең белән булдык Ралина Мухтасарова, София Ахметова, София Белякова. Сау булыгыз! Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.